Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә янгын сүндерү буенча өйрәнүләр узды. Районда юл транспорт һәлакәтләрен булдырмый калуның үтемле чаралары хакында фикер алыштылар. Ознакайда яңа уку елына әзерлекне тикшерделәр. 14 августта Тихоновка авылының Маяковский урамында янгын чыга. Нәтиҗәдә 12 квадрат метр мәйданда мунча янып бетә. Үлүче һәм зыян күрүчеләр булмый. Янгынның беренчел сәбәбе электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бозу. Кичә Кылшәрип авылында янгын чыга. Ул мәктәп урамында урнашкан мунча һәм сарай түбәсенең фронтонын юкка чыгара. Большая просьба населению быть аккуратней, то, чтобы, как говорится, не поджигать пожары. Да, огромное количество горения ландшафтных пожаров, происходящих от по вине человека. Но пожарные подразделения всегда готовы, работают по предназначению. Спасибо. Бүген Әлмәт районында янгынга каршы көрәш отрядларының өйрәнүләре узды. Аның максаты коткаручыларның һөнәри осталык дәрәҗәсен арттыру, янгынга каршы көрәшчеләрнең күнекмәләрен кабатлау. Янгынга каршы көрәш отрядының сынау һәм уку күнекмә полигонындагы тактик өйрәнүләре традицион чара. Ул Татнефть компаниясе вәкилләре катнашында уза. Кама Исмәгыйль авылы территориясендәге полигон шуның өчен махсус төзелгән. Биредә гадәттән тыш хәлләр вакытында коткаручыларның эш тактикасы һәм осталыгы чарлана ди белгечләр. Цель наших учений состоит в том, чтобы подготовить личный состав к защите и тем ситуациям, которые могут возникнуть на нефтедобыче. Здесь присутствовали непосредственно это представители ПАО «Татнефть», структурных подразделений, Транснефть Прикамье, представитель. Кроме этого, здесь проводился Российской академией наук эксперимент по тестированию приборов точного определения пожаров. Укытулар 3 этаптан тора. Шуларның берсе нефть резервуарындагы янгынны сүндерү. Анда 11 төп һәм 1 махсус янгын сүндерү техникасы берәмлеге 50ләп шәхси состав хезмәткәре җәлеп ителгән. Икенче этап зыян күрүчеләрне биеклектән коткару һәм катлардагы янгынны сүндерү. Бусы сәнәгать урыннарында гына түгел, торак секторындагы гадәттән тыш хәлләр вакытында коткару маневрларын кабатларга да мөмкинлек бирә. Моннан тыш тагын бер этап каралган. Ул да булса 200 квадрат метр мәйданлы җир амбарында нефть януын сүндерү. Все цели и задачи, которые стояли перед пожарными подразделениями, выполнены в полном объеме. Но вы сами видели действия пожарных подразделений, действия по тушению как резервуара, по спасению пострадавших, так и тушению земляного амбара. То есть это эффектная, четкая и грамотная работа, которая складывается. Такие учения – это высшая степень подготовки пожарных подразделений. Есть теоретическая часть, которая изучается в подразделениях в учебных классах, рассматривается на макетах. Здесь же практическая отработка всех навыков, которые они получают в течение года. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кичә Әлмәт районында булган юл транспорт һәлакәте сәбәпләрен ачыклау буенча тикшерү эше кузгатылды. Авариядә 3 автомобиль зыян күрә. Бер машинага ут кабып, аның бер пассажиры шундук һәлак була. Тагын 3 кешене авыр тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озаталар. Мондый очракларны булдырмый калу максатыннан профилактик чаралар даими алып барыла. Районда махсус комиссия эшли. Юл хәрәкәте иминлеге мәсьәләләре буенча башкарма комитет утырышында кузгатылган темалар хакында алдагы материалда. Не имеющих права управления ТС, с участием лиц, не имеющих права управления ТС. Юл куркынычсызлыгы район комиссиясе утырышы 2023 елның 7 аена йомгак ясаудан башланды. Әлеге күрсәткечләр үткән елдагы шул вакыт аралыгы белән чагыштырганда юанычлырак булып чыкты. Ел башыннан район юлларында 64 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Анда 8 кеше һәлак булган, 78 кеше тән җәрәхәтләре алган. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года количество ДТП уменьшилось на 5 происшествий, количество погибших на 7 человек, а число раненых тоже на 7. Так, по итогам 7 месяцев расчетный целевой показатель снижения уровня смерти в результате ДТП согласно национальному проекту БКД не превышен, однако находится на грани срыва.
Юл транспорт халакатын булдырмау һәм хукук бузучыларын тоткарлау өчен Әлмәт юл халакаты иминлеге дәүләт инспекциясы инспекторлары юл куркынычсызлыгын тәэмин итүче башка учреждение хезмәткәрләре белән берлектә чаралар оештырылып тора. Бигрәк тә үсеп килүче буын белән алып барылган профилактик эшләр мактауга лаек. Булар бакчаларда оештырылган юлда йөрү кагыйдәләрен өйрәнү кабинетлары да, ата-аналар белән очрашулар да, кечкенә балалар һәм укучылар катнашындагы акцияләр дә, мәктәп яшендәгеләр арасында уздырыла торган традицион куркынычсыз тәгәрмәч бәйгеләре дә. Шулай да тәртип бозу очраклары булгалый. Бу хакта Мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Елена Бурлакова сөйләде. За 3 месяца, это май, июнь, июль, мы получили карточки нарушителей в количестве 36 штук. В мае 22 карточки, в июне 3 карточки и в июле 11 карточек. Все эти карточки направлены в школы. С родителями и с детьми ведутся профилактические беседы. Все эти нарушители рассмотрены на совете профилактики и на комиссии по делам несовершеннолетних. Те родители, на которых были составлены протоколы 5.35 за ненадлежащее исполнение своих родительских обязанностей. Юл куркынычсызлыгы тәэмин итү юнәлешендә кайсы өлкәгә аерым игътибар бирергә кирәклеген Казаннан килгән кунакта ассызыклады. Прошу организовать взаимодействие с населением и общественным формированием с целью получения информации о фактах управления транспортными средствами нетрезвыми водителями, а также необходимо обратить внимание на несовершеннолетних лиц, которые управляют транспортными средствами в сельской местности. Проблема достаточно актуальная. Мы имеем факт в эти выходные ДТП с 13-летним водителем, где также 13-летний пассажир погиб. Также есть печальный факт и в Альметьевском районе, где у нас несовершеннолетние управляли транспортными средствами, и в результате также мы имеем погибшего ребенка. Шулай ук юллардагы эшләрнең нәтиҗәләре шул исәптән юл билгеләре хакында да фикер алыштылар. Бүген планлаштырылган эшләрнең 97% тәмамланган. Радифа Нугманова, Ринас Вәлиев, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Колабызда сезонлы төзекләндерү һәм яңа объектлар төзү эшләре дәвам итә. Әлмәт су саклагычында башкарылган эшләр белән район башлыгы Тимур Нугманов танышып кайтты. Фундамент зальем, под брусчаткой все подойдет, здесь брусчатка. Әлмәттәге су саклагычта иҗтимагый тирәлек булдыру районның өстенлекле бурычларының берсе. Әлеге киңлек яңа ял итү урыны булырга тиеш. Аның өчен кала һәм район халкы бергәләп тавыш биреп, бу максатларга дәүләт грантын ала алды. Федераль гранттан тыш бу проектны тормышка ашыру Татнефть ярдәме белән мөмкин булды. Здесь потом мы же планировали, может, иву или камыш посадить. Лучше, когда будет пирс еще, там будут еще и прыгать. Бүген биредә эшләр дәвам итә. Район башлыгы Тимур Нугманов төзелештә булып су саклагыч территориясендәге эшләрнең алга китешен бәяләде. Киләчәк су саклагычының мөһим элементларының берсе төрле дәрәҗәдәге юллар. Алар бөтен яр буйлап сузылачак. Алардан җәяү йөрергә яратучылар да, җиңел атлетика сөючеләр дә, велосипедчылар да файдалана алачак. Әлмәт су саклагычы яңа ял һәм күңел ачу урыны гына түгел, туризм үсешенә һәм Тулаем районының икътисади үсешенә дә ярдәм итәчәк дип саный аны булдыручылар. Төзекләндерү әле киләсе елга да дәвам итәчәк. Радифа Нугманов, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Республика программасы кысаларында колабыздагы шәхси секторның 7 урамына ремонт ясалды. Аның гомуми озынлыгы 5,7 километр тәшкил итә. Моннан тыш нефтчеләр ярдәме белән Иске Әлмәттә беренче мәктәпне реконструкцияләү белән бер рәттән Тохиров урамы да төзекләндерелә. Уку йорты периметры буенча урам участоклары да норматив хәлгә китереләчәк. Бу хакта үзенең ВКонтакте социаль шелтәрендәге традицион туры эфиры барышында район башлыгы Тимур Нугманов сөйләде. Так, добрый день, дорогие альметьевцы. Рад всех приветствовать. Начинаем эфир. Тимур Нугманов туры эфирын узган атнага йомгак ясаудан башлады. Ул төрле чараларга бай булды. Шуларның берсе физкультурачылар һәм халыкара яшьләр көне. Бәйрәм яшьләр үзәге каршындагы мәйданда узды. Программа кысаларында кунаклар үзләрен гадәти булмаган спорт төрләрендә сынап карый алды. Остаханәләрдә катнашты, мастер-классларда иҗат итте. Дөрес туклану өлкәсендә белемнәрен арттырды. Калабызда барган төзекләндерү эшләренә туктап, район башлыгы Түбән Мактама бистәсенең Родничок яшүсмерләр клубында тәмамлана торган үзгәрешләргә игътибар итте. Биредәге клубның гомуми мәйданы 260 квадрат метр тәшкил итә. Анда балалар спорт белән актив шөгыльләнә алачак диде ул. Тимур Нугманов шулай ук авыл хуҗалыгында барган урып җыюнуда үз игътибарыннан читтә калдырмады. В этом году урожай, к сожалению, из-за невиданной засухи последних лет оставляет желать лучшего. Мы с вами прекрасно видели, ни для кого не секрет, что год выдался очень засушливый. Мало того,
аномальная зима и аномальные заморозки в весенний период очень сильно повлияли на состояние зерновых культур и технических культур. Осмотр полей и хода уборки говорит о том, что, к сожалению, конечно, на большие урожаи в этом году рассчитывать крайне сложно, но наши комбайнеры, наши механизаторы делают сегодня максимум для того, чтобы убрать урожай в максимально сжатые и эффективные сроки, не допуская никаких потерь. Башлык шулай яңгын куркынычсызлыгы темасында кузгатты. Колабыз һәм районыбыз халкын үз мөлкәтләрен саклыгын тәэмин итәргә чакырды. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, смело пишите комментарии. Будем разгребать, отвечать, анализировать и стараться помочь каждому. До свидания. Jihanda avgust ayının soңгы декадасы якынлаша, димәк тиздән яңа уку елы башлана. Бу уңайдан Ознакай районында социаль учреждениеләрнең яңа сезонга әзерлеге тикшерелде. 5 төркемнән торган комиссия 5 юнәлеш буенча яңа уку елына һәм кышкы сезонга әзерлекне тикшерде. 2 көнгә сузылган комиссия эше хакында алдагы материалда. Бүгенге көндә районда барысы 23 мәктәп, 28 балалар бакчасы исәпләнә. Аларның һәрберсе яңа уку елына ныклы әзерлек белән керәләр. Буяу эшләре өчен генә дә 3,5 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Елдан ел менә шушы учреждениеларга безнең игътибар арта. Көндә күпме ремонт эшләре бар районыбызда. Менә мәгарифи учреждениеларны килеп керсәк тә менә мәктәпләргә керәбез. Шул хәтле укытучылар, тәрбиячеләр шул хәтле шат күңел белән менә каршы алалар. Менә һәрберсе үзенең эшләгән эшен, үзенең классын күрсәтеп, үз группасын күрсәтеп, менә моны эшләдек дип менә сабыйларча сөенеп, шул хәтле матур итеп менә бүгенге көндә нәтиҗә ясыйбыз дип әйтәбез инде. Социаль объектларны төзекләндерүгә нефтчеләр тарафыннан да зур ярдәм күрсәтелә. Татнефть компаниясе ярдәмендә Актүбәнең 2нче мәктәбендә капиталь ремонт бара. Анда тулысынча Татнефть бүгенге көндә ремонт алып бара. Ул ремонт кына түгел бит, анда материал ярдәм, анда бөтен оснащение, бөтен оборудование кайта. Ул бүген ультра современный дип әйтергә кирәк инде. Заманчадан да яхшырак итеп. Мәгариф идарәсе быелгы уку елына әзерлек буенча 70 миллион сумлык грант тоткан. Аның буенча классларны әзерләү, яңа әсбаплар алу, ремонт ясау эшләре башкарылган. Ознакайның 3нче һәм 9нчы мәктәпләрендә барлыгы 18 миллион сумга заманча азык-төлек блоклары урнаштырылган. Биредәге эшләрнең барышы белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да танышты. Комиссия шулай ук мәдәният, сәламәтлек саклау һәм спорт учреждениеларының әзерлегендә тикшерде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.